Ниһаят, җәй аена да аяк бастык. Үзенең моторлыгы, җылы кояшы, иң мөһиме яхшы, хәерле хәбәрләре белән генә сөендереп торсын бу фасыл. Җәйгә күтәренке кәеф белән Саба телевидениесының бүгенге көн чыгарылышын карарга чакырабыз. Эфирда соңгы көннәр яңалыклары белән атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина эшли һәм бүген без сезгә менә нинди яңалыклар турында сөйләячәкбез. Бердәм Россия бөтен Россия сәяси партиясе кандидатларын барлады. Җәй терлек азыгын туплаучыры, аның сыйфаты продукцияда чагыла. Бу хакта Саба җәмгыятенең Кибәче филиалында үткән семинарда сөйләштеләр. Күңелле балачак 1 июньдә Саба үзәгендә балалар бәйрәме гөрләде. 30 май көнне Саба районында Бердәм Россия бөтен Россия сәяси партиясе кандидатларына алдан тавыш бирү уздырылды. Аннан узганнар 19 сентябрьдә Дәүләт Думасына депутатлар сайлауда үз кандидатурасын тәкъдим итәчәк. Сайлау Саба районында 8 участокта үтте. 3 участок Байлар Сабасында, калганнары Шәмәрдән, Мишә, Тимершык, Измә, Сатыш авыл җирлекләрендә. Район мәдәният йорты исә 2 участок сайлаучыларын кабул итте. 24 майдан 30 майга кадәр дәүләт хезмәтләре порталында онлайн һәм офлайн формада тавыш бирү оештырылды. Безнең сайлаудан чыгып депутатлыкка кандидатлар билгеләнәчәк. Монда инде күбесенчә безнең шушы Бердәм Россия партиясының шушы әгъзалары без күбесенчә шуларга мөрәҗәгать иттек инде мәгълүматта да чыгышларыбыз булды. Аннары инде безнең монда 17 май көнне шушы безнең җирлектә кандидат итеп теркәлгән шәхесләр белән очрашу оештырдык. Анда безнең 6 шушы кандидатыбыз килгәннәр. Анда тоже безнең инде шушы очрашуда катнашкан гражданнар үзләре сорауларын гызурларын җиткерә алдылар шушы кандидатларга. Сайлау санитар таләпләргә туры китереп башкарыла. Участокта халыкның күпләп җыелуы да күзәтелмәде. Сайлаулар һәрвакыт мөһим, чөнки алар безнең киләчәгебез, безнең бөтен булган проблемаларны, булган законнарны кабул итү өчен шушы органнарны сайлау бик мөһим дип әйтәм. Безнең участокта 2 сайлау участогы бүленгән. Халык бик теләп йөри, аңлап килә, сайлауларда актив катнаша. Саба районы буенча бүгенге көндә барлыгы 24228 сайлаучы исәпләнә. 31 майга билгеле булган саннар буенча офлайн режимда 3465 кеше тавыш биргән. Бу көннәрдә авыл хуҗалыгы предприятиеләре крестьян-фермер хуҗалыклары алдында күп еллыкларны фән кушканча үләннәр аксымга бай вакытта әзерләү бурычы тора. Бу исә кыш дәвамында сыерларның сөте кимемәячәк, димәк терлекчелектән керем дә күбрәк булачак дигән сүз. Бу хакта җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Кибәче филиалында үткән семинарда фикер алыштылар. Май ахыры июнь айы башында пешенгә төшкән. Күпләп синаш һәм башка терлек азыгы әзерләп кала алган хуҗалыкларда ел дәвамында савым күләме югары. Үләннәр аксымга бай вакытта әзерләнгән синаш терлекләрдән мул продукция алуны тәэмин итә. 1 июнь көне җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Кибәче филиалында Казан шәһәренең Лира Фарм оешмасы вәкилләре семинар үткәрде. Семинарның теоретик өлеше Кибәче мәдәният йортында үтте. Малларга био өстәмәле катнаш азык әзерләү белән шөгыльләнгән Лира Фарм фирмасы вәкиле Рауф Майлов синаш әзерләү үзенчәлекләре, аңа карата куелган таләпләр турында чыгыш ясады. Сыйфатның 1 урында торуына басым ясалды. Җаваплыгы шикләнгән Лира Фарм җәмгыяте илебезнең төрле төбәкләре белән хезмәттәшлек итә. Семинарда Татарстан районнарыннан тыш Башкортстан, Киров өлкәләреннән дә терлекчелек тармагы өчен җаваплы вәкилләр бар иде. Наша компания работает в 5 регионах. Это Республика Татарстан, Республика Удмуртия, Башкирия, Кировская область и Воронежская область. И в каждом из этих регионов мы проводим данные мероприятия, потому что мы заинтересованы в обучении наших специалистов, наших компаньонов, для того, чтобы они заложили хорошие корма и получили большую продуктивность. Наша компания занимается составлением рационов. В первую очередь мы оказываем услуги по анализированию кормов, составлению рационов и, соответственно, корректируем для того, чтобы повысить продуктивность хозяйства, чтобы получить больше молока.
Җаваплыгы шикләнгән Lira Farm җәмгыяте катнашазык һәм төрле азык өстәмәләре белән эшли. Аларны хуҗалыкларга тәкъдим итә. Әлеге өстәмәләр белән эшләгәндә терлек азыгын тулы кыйммәтле итәргә, терлекчелектән яхшы сыйфатлы продукция алырга мөмкин. Аннары семинарда катнашучылар люцерна, клевер, Тимофей үләннәре катнашмасы үстерелгән басуда синаж әзерләү эшенең барышы белән танышты. Синаж салына торган траншеяда Германия технологиясының ничек үтәлеше турында фикер алыштылар. Бүгенге көндә технологиялар көндәлек үзгәреп тора. Безгә элегелектән синажны әзерләдерик, именно объем булсын дип, хәзерге көндә без аны качествосы яхшырак булсын, аксымы күбрәк булсын дип, шуның өчен тырышырга тиеш. Аксын эретерик хайваннарның сөтен, надойларын күтәрә. Аксым белән безгә энергия именно менә азык әзерләгән азыкларда синаж белән силоста күбрәк булса, без бүтән сатып алган кормаларны кимрәк алабыз. Без үзебезнең белән эшләгән хуҗалыкларга булышырга тырышабыз. Менә чит ил специалистларын чакыртып, менә мондый семинарлар оештырдык. Теоретик частьтә һәм практик частьләрендә күрсәттек. Үзебезнең яктан без менә шул чит илдән кайтарткан консерватлар предлагать итәбез үзебезнең хуҗалыкларга һәм шуларны кулланып яхшы синаж һәм силос. Җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең Кибәше филиалында Lira Farm җәмгыяте белән күптәннән хезмәттәшлек итәләр. Терлек азыгын сыйфатлы итеп әзерләү аларга мул продукция җитештерергә мөмкинлек бирә. Эшнең барышы белән хуҗалык җитәкчесе Фәргать Сәүбанов таныштырды. Безнең бүгенге көндә ике бүлекчәбез бар, сатыш бүлекчәсе. Без бүгенге көндә Кибәше бүлекчәсендә безгә кимендә 10 тонна артык күләмдә синаж кирәк. Менә без беренче укыстан күпмедер 5000-гә якын тонна без синаж әзерләргә тиешбез дип уйлыйм. Ну, синажның күләме ту безнең бүгенге көндә синажның кирәк сыйфаты. Күп синаж ашатып аламаска кирәкледән җәне. Кирәкле матдәләре булган синажны ашатып, әз күләмдә булса, ул сыйга миңа калса яхшырак булыр. Ну, безнең уйлыйм, алга таба безнең булачак әле, чөнки бүгенге көндә менә беренче укусын алдык. Әле менә безнең күп эш җирдә арашайм участок бар. Инде без тагын 20-25 көннән яңадан икенче укусын алабыз дигән өмет бар. Димәк, безнең синажда проблема булмачак. Безнең барлыгы 2 бүлекчә белән бергә кушсак, безнең 3600-дан артык мөгезле эретеребез бар. Шуның 1100-ы савым сыерлары. Бүгенге көндә без һәр бер сыердан 24 литрга якын сөт савып алабыз. Узанга кары 2 тонна артык сөт бүгенге көндә артык савыла. Бу елны без шушы бүлекчәдә яңа трак салып чыктык, 400 башка. Безнең менә бүгенге көндә таналарыбыз бузалый. Китте шундый период. Шушы көннәрдә безнең тагы да сөт артуы көтелә, Алла белсә. Без Lira Farm компаниясе белән инде 7 елдан артык бергә даим эшләп киләбез. Әйтерим, безнең уртак эшләү нәтиҗәсенең яхшы яклары бик күп. Инде без вет препаратлар белән дә шулай алар белән эшлибез. Менә хәзер язылак закваскасын эшлибез, инде без 3 ел элек эшли башлаган идек. Без моның файдасын күрдек, чөнки шушы язылак компаниясе белән эшләнгән бергә Lira Farm белән эшләгән чыгырларны ачкас, безнең һәрбер сыерның тәүлеккә 2 литр артык сөтләре арттырылдык. Шулай беренче сатта бит сөт, икенче сатта анда сыерның сәламәтлеге дигән сүз. Чөнки сыер сәламәт булган саен ул күбрәк безнең сөтне бирә дигән сүз. Именно менә шундый нәтиҗә килдек, чөнки алан белән эшләнгән, шушы заказ белән эшләгән безнең синажларның протеиннары бик югары күрсәтте. Шуның аркасында без менә быел да шулар алар белән эшләргә булдык. Инде менә күреп торабыз. Бу менә 1 июнь, без башка елларны 10 июньнән чыккан булсак, быел итәрәк чыктык. Чөнки без шушы вакытны иң оптималь вариант дип уйлыйбыз синаж салу өчен. Чөнки бөтен питательность, бөтен булган кирәкле матдәләр бүгенге көндә үсемлектә саклана. Бу безгә учетында бирәсен нәтиҗә яхшы карма җитештереп, тагы да яхшы уңышларга ирешергә. И Алла белсә, шулай булыр дип уйлыйбыз.
Авыл хуҗалыгы буенча белгечләр әйтүенчә, терлек азыгының иң сыйфатлы витаминнарга бай чагы июнь айының 1-10 көнлегенә туры килә. Соңга калганда пешәндәге файдалы матдәләр көнләп түгел, сәгатьләп кими. Сыйфатсыз азыкның сөт җитештерү күләменә тискәре йогынтысы арта. Терлекчелектә табышлы эшләр өчен һәр нәрсәне алдан кайгыртырга кирәк. Иртәгә 5 июнь бөтен дөнья әйләнә-тирә мөхитне саклау көне. Россиядә бу көн экологлар көне буларак та игълан ителгән. Эшчәнлекләре әйләнә-тирә мөхитне саклау белән бәйле булган һәм табигатыбызның чисталыгы өчен бар күңелләрен бирүче хезмәткәрләрне экологлар һәм бөтен дөнья әйләнә-тирә мөхитне саклау көне белән тәбрик итәбез һәм уңышлар телибез. Ә инде табигатыбызны саклау, чисталык булдыруда башкарылган эшләр хакында без Саба районы баш экологы Ришат Билаловтан белештек. Чынлап та инде ул безнең 5 июнь бөтен дөнья тирә-юнь мөхитне саклаучылар көне, кыскача гына әйтсәк, экологлар көне дип тә игълан ителде инде. Инде бу экология дигәч, безнең үзебезнең экологиядан башка бөтенләй үзебезнең яшәүебезне, тормышыбызны күз алдына китереп булмый. Чынлап та менә шун мәгънәсендә уйлап карасак, безнең сулаган һавабыз, эчкән суыбыз, ашаган ризыгыбыз бөтенебезсе дә инде шушы үзебезнең тирә-янда яшәүче экологиянең торышыннан тора. Инде шул вакытта безнең менә һаманда экология чиста булсын дип районда күп эшләр эшләнә. Безнең булган бөтен чүплекләребез бетерелде. Алдагы елдагы 90 елларда эшләнгән кыргый карьерлар дибез, алар тигезләнеп куелды, алар урынына агачлар утыртылып куелды. Инде районыбызда 2 лицензиялы коммуналь дибез инде шушы чүп җыя торган оешма бар. Алар инде һәр даим бөтен авыллардан айга тапкыр район үзәгеннән, Шәмердән авылыннан һәр вакытта көн саен чүпләрне чыгарып торалар. Шулай булуга карамастан да әле һаманда безнең табигатьнең бозылуына юл куючылар очрап тора. Әз генә миктарда булса да инде мин әйтер идем, алга таба шушы үзебезнең яшәгән өлкәбезнең чисталыгы өчен бөтенебездә шушы яшәгән республикабыз белән, районыбыз белән алга таба да бөтен бер-беребезне аңлап, чүпләр түкмичә матур итеп яшәсәк иде. Сез одна информацион программасын карыйсыз. Татарстан хөкүмәте ярдәме белән Бердәм Россия партиясының Ныклы гаилә федераль проекты кысаларында Сила в детях мөмкинлекләре шикле балаларга ярдәм күрсәтү хәйрия фонды медицина белгечләренең мобиль бригадасын Саба районына алып килде. Логопед, дефектолог, психиатр, психолог, функциональ диагностика табиблары Саба үзәк шифаханәсендә авыру балаларны кабул итте. Ой, какой ты молодец! Да, ручки работают. Гүзәл ханымның улы Эмиль церебраль паралич белән авырый. Аңа 8 яшь, бала йөри алмый, коляскада хәрәкәт итә ди әнисе. Инде 1-нче сыйныфны тәмамлаган, сөйләшә, хәрефләрне, соннарны куша ала белә. Хәтта апасы инглиз теленә дә өйрәтә башлаган. Нык кызыксынучан. Белгечләр киләчәге хакында аларга хәбәр иткәннәр. Бүгенге көндә менә хәзер 4 специалистка язылдык. Үзләренә дәген әле чакырдылар. Әгәр Казанда бүгенге көндә аларның мобильный фондлары клиникалар реабилитационный балаларны акасы бушка кабул итә. Менә алдагы ойларда Алла бирсә, шунда лечениягә барырга дип торабыз. Медицина белгечләренең мобиль бригадасы районнарга даими рәвештә чыга һәм күп балалы, аз керемле һәм тәрбиягә бала алган гаиләләрдә тәрбияләнүче авыру балаларны кабул итәләр, беренчел ярдәм күрсәтәләр. На данный момент у нас 5 реабилитационных центров Республики Татарстан, 2 в Казани, Нижнекамске, в Лениногорске, а также в Чистополе. Вот. С 2018 года мы реализуем проект «Мобильная помощь», замечательный проект помощи детям с ограниченными возможностями здоровья и не только. Это проект связан с ранним выявлением инвалидов. Бу көнне Саба районы буенча 70-кә якын авыру бала логопед, функциональ диагностика, психолог, психиатр каравын үтте. Смотрим на развитие головного мозга, как развивается ли по возрасту или нет. Также смотрим на наличие каких-то патологических активностей и наличие эпилепсии, самое главное, нет ли у ребенка, чтобы исключить. Психиатр Галия Галиуллина балаларда психик тайпылышлар еш күзәтелә һәм моның сәбәпләре дә күп төрле ди. Туган вакытта төрле зәгыйфлек, травмалар алалар, аннарсың бәлки экология мәсьәләсе алып барса, менә барсында җыйсаң, ашау ягы, аннарсың культура ягындан да бардыр. Элек бит инде көчле иде менә әти, әни, әби, бабай связьлары. Хәзер алар балалар күбрәк үзләренә генә ничек калган әйе. Аннарсың телефон, алар тоже гаджетлар комачаулый развитиегә, табигатьтән, тормыштан әзне аерылып үсәләр балалар.
Сила в дети хәйрия фонды бу көнне 4 мәйданчыкта эш алып барды. Тагын 3-се аграр көллият базасында әти-әниләрне кабул итте. Адель Захретдинов республиканың Аталар берлеге иҗтимагый оешмасы рәисе дә. Шуңа күрә тагын бер төркем эшчәнлеге районыбызның шушы берлек әгъзалары белән очрашу буларак үтте. Балаларга карата гаиләдә белем алуда, тәрбия бирүдә әтиләрнең роле, балалар һәм ата-аналар арасындагы аңлашылмаучанлык мәсьәләләрен карадылар. Мы какими вопросами занимаемся? Да? Это, естественно, с детьми с ограниченной возможностью. Почему мы этим начали заниматься? Я, исходя из себя, изнутри, я отец особенного ребенка. В 2010 году рождается у меня долгожданный сын. И через полгода поставили диагноз ДЦП. Естественно, я этим вопросом начал заниматься. Являюсь сейчас экспертом по всей стране, 57 регионов, курирую по детям с инвалидностью. Мы занимаемся здесь семьями разведенными. Это глобальная проблема не только нашей республики, но и всей страны. Вот. Мы занимаемся вопросами многодетными семьями, помогаем. Мы занимаемся вопросами приемных семей, естественно, тоже помогаем. Тагын 2 мәйданчыкта без бергә һәм аның турында иҗтимагый оешмалары белгечләре тәрбиягә һәм опекага алынган балалар һәм гаиләләр арасында үзара мөнәсәбәт, авыру балалар тәрбияләүче әти-әниләргә ярдәм итү юллары турында киңәшләрен җиткерде. Тәгәрмәчле парад 1 июнь балаларны яклау көнендә Саба үзәгендә оештырылган балачак бәйрәменең күңелле бер өлеше. Җәйнең 1 көнен каршы алып, каникулларга стартны шулай зурлап бирәләр бездә. Мәйданда сабыйлар, әти-әниләр, әбиләр һәм бабайлар бердәй күңел ача, ял итә. Бәйрәмнең иң матур мизгелләре Райла Галявина хәбәрендә. Әйдәгез, барыбыз менә шушы көйләргә кушылып, инде күтәренке кәеф белән. Парад сафта кунакка килгән әкият геройларын һәм тамашачыларны Саба балалар сәнгать мәктәбенең тынлы уен кораллары оркестры сәламли. Бүген бездә зур бәйрәм, балачак бәйрәме. 1 июнь балаларны яклау көнендә район үзәгендә халык җыеп ял итү гадәткә кереп бара. Аны балалар, әти-әниләр бердәй шатланып көтеп ала. Һәркемнең парадта үзенең кабатланмас чыгышы белән шаккаттырасы килә. Әлеге карт машиналарында Торнадо клубына йөрүче малайлар парадка старт бирделәр. Әйләнгеч трюклар күрсәттеләр. Бу вакытта калганнар тәгәрмәчле дуслары белән үзләренең чыгышын көтеп бер сафка тезелделәр. Хәрби танк. Аны Булат Захидуллин иярли. Бу дәү техниканы зур теләк белән иҗат иткәннәр. Мәйдан түрендә дә зур кызыксыну белән озаттылар. Танк хәтта салютта атты. Балаларның 1 каникул көненә шушындый матур бәйрәм оешты. Бездә инде 2 ел рәттән бу коляскалар парады дип атала. Монда инде төрле әкият геройлары һәм коляскаларны, самокатларны, кулдан эшләнгән мопедларны, үзйөрешле шушындый техникаларны гаилә белән ясап бизәп төшәләр. Менә мин үзем дәген шушындый танкны ясап төштек. Бу безнең бәйрәм инде елдан-ел популярлаша, ул шагыла халык саны арту белән һәм инде әлбәттә географиясы. Безнең инде моңарчы район өчен генә алдагы елны үтсә, быел инде безнең Казан, Питрәш, Теләшә районнарыннан катнашучылар килде. Һәм инде без моны үзебезнең районның Алла бирсә бренды шушындый парад коляскалар парады дигән Саба бәйрәменә әйләндерәсебез килә. Бүген велосипед, самокат, коляскалар беренчел йөзләрен төрле образларга яшерделәр. Хуҗалары аларны матур итеп бизәгән, ә үзләре әкият, мультфильм геройларына әйләнгән. Әти-әниләр дә парадта балалары белән бергә катнашып, бәйрәмгә ямь өстәделәр. Сатыштан Җәләлиевлар гаиләсе пар атлар җигеп килгән. Аларда 10 айлык игезәк кызлары Эмилия белән Раяна, 5 яшьлек уллары Ранел сеңелкәшләрен озатучы Җайдак. Карета ясап. Шулай итеп интернеттан карадык та башта. Шулай итеп киңәшләшеп, карета ясап, аннары атларны рәсемен ясап, шулай итеп килергә булдык. Картоннан ясалды. Буялып, монда краска белән буядык инде аннары мотор итеп. Хәбиб Рахмановлар өчен бу 2нче парад. Беренчесендә уллары Зөлфәт кенә катнашкан булса, быел инде алар ишәеп 2 бала белән килгәннәр. 3 баланың әти-әнисе буларак инде бу бәйрәмгә битараф кала алмыйбыз. Шуңа күрә без бу бәйрәмне бик көтеп алабыз. Алдагы елда коронавирус булгач бит инде бу матур бәйрәм үтә алмыйча калды. Быел шуңа күрә бик көтеп алдык, әзерләнеп чыктык. Малайлар 2 булгач инде, алар инде солдат булу, ватанны яклау теләге бит инде. Балаларда кичкенәдән үк малайларда ир егетләрдә. Шуңа күрә шушындый теманы сайладык, үзебез әзерләндек, әтиләре ясап бирде.
Әтиләр ярдәменнән башка техникага куәт бирү ай-һай. Әмирхан да әтисе белән нәкъ менә парадка дип үзенчәлекле мотоцикл җыйган. Ул май һәм бензин белән эшли. Ясаганда эретеп ябыштыру эшләре дә булган. Бу матай элекеге Урал двигателеннән ясалган. Элекеге Уралның әйберләре, бензин сала торган клапаннары, бүтән тәгәрмәчләре ярат, ташкыны кыйнансы. Менә шуңа бүген кая иде тик якмасын дип ватылга язганчы, тизгә генә менә шундый матай ясап аттык. Колясканы ат итеп җигеп, велосипедны һава шарына әйләндереп, Кашаповларда парад сафыннан узды. Аларның да икенче катнашулары. Быел яңадан әзерләнергә булдык. Бик күңелле булды балаларга. Незнайка белән ковбой образы әзерләгән идек. Аны бөтен гаилә белән берлектә бик тырышып эшләдек үзебезчә. Балаларга бәйрәм бик күңелле булды. Алар үзләре дә бик теләп әзерләнделәр. Җәяүле парадта бүген аерым номинация булып барды. Аларда без әкият геройларында милли образларда күрдек. Закировлар гаиләсе улларын, балаларының яраткан әкиятләре Шевкунчиктагы киемнәрдән алып килгәннәр. Шундый эше бик зур рәхмәт оештыручыларга. Без Шевкунчик әкиятеннән персонажлар булып киендек икесе дәгән. Балалар прямо шундый довольны. Рәхмәт сезгә, оештыручыларга рәхмәт. Бүгенге бәйрәмнең кунагы район башлыгы Рәис Миннеханов та күргәннәреннән бала чагына кайтты. Ул һәр мизгелне үзенең телефонына төшереп, интернет челтәрендәге дуслары белән бүлеште. Без бай балалар булганда. Шуның өчен зур бәйрәм белән бетерәбез. Һәм инде бүген көндә генә түгел, балаларга караш, көндәлек, секундлык ул тормыш. Biz аларны ничек тәрбиялибез, шундый тормышта яшәячәкбез. Әйтәләр бит, балаларны тәрбияләмә, үзеңне тәрбиялә дип. Ул сирано сиңа ошый дип. Шуның өчен инде бергә булганда бөтен сәбәт булыр дип. Зур бәйрәм белән. Бәйрәмдә матур мизгелләр берсен-берсе алыштырып кына торды. Парад соңында һәр тарафта күңелле уеннар старт алды. Батутлар, һава таулары кечкенәләрне айруча үзенә тартты. Китапханәчеләр төрле аланчыкларда мастер-класслар оештырдылар. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе бүлеге дә малайларга, кызларга юл биремнәре эшләтеп бүләкләрен таратты. Ә сәхнә парадта катнашучыларны бүләкләүләр, сәнгать мәктәбе укучылары чыгышы белән гөрләп торды. Бу бәйрәмнән һәркем бик матур тәэсирләр белән таралды. 30 май көнне Килдебәк авылында яшәүче бөек ватан сугышы ветераны Муллагаян Муллахмәтов 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Юбилярга район ветераннар советы рәисе Фәнил Ильясов, район башлыгы Рәис Миннехановның бүләкләрен тапшырып, илебез президентының тәбрикләү сүзләрен ирештерде. Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар урынбасары Айрат Садыйков, урындагы җитәкчеләр, балалары, оныклары да котлады. Сезне туган көннәрегез белән biz Рәиснең гаишне күчкәнче сезне хөрмәт итеп, шундый матур тәкъдим ясап җибәрде. Исән сау булыгыз, озак итеп яшәгез. Муллагаян абыйны район җитәкчелеге һәр даим игътибар үзәгендә тота. Сафлары сирәгәеп барган бөек ватан сугышы ветераннарының берсе ул. Бүген аңа 95 яшь. Хәзерге көнгә шөкер итеп үткәннәрне искә ала. Тумышы белән ул Сабаба шаулыннан гомер буе шунда яши. Саба урман хуҗалыгында хезмәт куя. Тормыш иптәше Нурания апаның вафатыннан соң Килдебәктәге кызы Ракия апа аны үз тәрбиясенә алган. Үзе дә, өч кызы да озын гомерлекнең сире сәламәт яшәү рәвеше алып бару һәм картлык көнендәге яхшы тәрбиядән ди. Ике кызы Килдебәктә, берсе Күкмарада гомер кичерә. Юбилярның 11 онык, 10 онык-чыгы бар. Гомер буе зирәклеге, акыллы булуы белән аерылып тора. Кызларына ул хәзер дә үрнәк. Ти белән әнибезнең бик матур, бик тату яшәделәр икесе бергә. Инде әнидән калгач кына шушында Килдебәккә төште. Бик әйбәт, тату яшәделәр. Балачак инде безнең мәктәп елларына кадәр шушында әтиянда яшәдек, әтиләр белән бергә яшәдек, аннан мәктәпне бетергәч берәм-берәм таралыштык. Бик әтигә без 3 бала, 4 бала, беребездә әтиянигә борчу мәшәкать китермәдек. Һәр беребез инде югары белем, урта белемне, техникумнар бетереп, һәр беребез үзебезнең юлларыбызны алдык, сайладык. Тәртипле гаиләдә яшәдек дип әйтәсем килә. Әни дә бик хөрмәтле, авылыбызның хөрмәтле
әни булды, әти бездә инде Муллагаян абый дип, менә Саба баштан да төшеп, әтинең һәр даим менә Саба башкиләре, күршеләре һәр даим аның хәлен беләләр. Бигрәк тә 9 майда менә шушылай туган көннәрдә ул хөрмәткә лаек булмаса, алайтып авыллардан килеп, авыллардан төшеп, аны кунак итеп, аның хәлен белеп бирмәсләр. Бу яшькә җитүенә Муллагаян абый әле үзе дә ышанып бетә алмый. Озак яшәвемдә Худайның зур бүләге ди. Хәзер спорт яңалыклары белән таныштырып алырбыз. Саба йөзү бассейнында чираттагы ярышлар үтте. Чара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Суда йөзүдә Алим спорт мәктәбенә йөрүчеләр ярышты. Башлыча тренер Гөлназ Сафин укучылары. Бәйге 2004-2013 елгы егет-кызлар арасында баттерфляй, брас, аркада йөзү һәм ирекле стильләрдә 50-100 метр дистанциягә булды. Яшь спортчылар барысы да яхшы әзерлекле булуларын күрсәтте, җиңүгә омтылыш бөтенесендә дә чагылды. Катнашучыларның шактый шәхси рекордлар да куйды, разряд нормаларын үтәде. Якташыбыз Шәмәрдән кызы Зилә Батыршина Европа чемпионатында кабат призер булды. 20 майдан Хорватияда үтүче стенд кату буенча Европа чемпионатында Зилә Батыршина, Надежда Коновалова һәм Алина Фазылҗанова хатын-кызлар арасында узган командалар ярышында 3нче урынны яуладылар. Татарстан кызлары Чехия спортчыларын артта калдырып, Россия җыелма командасына тагын бер бронза медаль китерделәр. Сабантуй спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Зилә Батыршина өчен бу инде әлеге ярышларда икенче бүләк. Шәхси ярышта ул 2нче урынны яулады һәм Россия өчен Олимпия лицензиясе алып килде. Европа чемпионаты 6 июньгә кадәр дәвам итә. Спортчыларны, тренерларны уңышлары белән котлыйбыз. Узган ел пандемия сәбәпле күңел ачу чараларына юл шикләнгән иде. Инде ниһаять бу ел яраткан бәйрәмнәребезне тамаша кыла алачакбыз. Шулай итеп, халкыбызның иң милли һәм көтеп алган зур бәйрәме Сабан туе якынлаша. Элек-электән аны әби-бабаларыбыз язгы сабан эшләре тәмамланганнан соң билгеләп үтә торган булганнар. Хәзер дә бу гадәткә тугры калып, язгы кыр эшләре соңында татар бәйрәм итә. Быел район Сабан туе 12 июньдә үтәчәк, ә кичә исә Байлар сабасында бирнә җыюлар башланып китте. Чара әле бүген һәм иртәгә дә дәвам итәчәк. Шуңа күрә инде бүләкләрегезне әзерләп торыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Районыбыз авылларында Сабан туйлары 13 июньгә планлаштырылган, авылларда бирнәне 6 июнь якшәмбе көнне җыячаклар. Бүгенгә менә шулар. Сез Саба дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Саба дулкыннары телевидениесенә мөрәҗәгать итә аласыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Хәзер реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карарсыз. Ә инде экологларны һәм әйләнә-тирә мөхитне саклауда зур эш башкаручыларны һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Эшләрендә, тормышларында уңышлар телибез. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик.